бейік шағирыбыз Ғабдулла Тукайға елдан ел халық ихтибары, халық ихтирамы арта тора. Безнең музейга татар халкы гына түгел, барлык милләт халыклар да килә. Нинди генә милләт булса да, монда килмәгән милләтләр сирәктер. Европадан, Азиядан, башка илләрдән бик күп халык килә. Тукай, бейек Тукайыбыз бүтән дөньяда билгеле бит инде. Шуңа күрә аның рухын яңартырга, аның иҗатына баш ияргә халык ташкыны üzülми. Без шуның өчен безнең коллектив бердәм нык килгән кешене һәрвакыт кабул итәбез яктыйыз белән. Музей безнең ялсыз эшли, безнең бер көндә ял көне юк. Һәрвакыт нинди генә кеше килсен, нинди генә вакыт булсын, без һәрвакыт кабул итәбез, Тукайның иҗаты белән таныштырабыз, тормыш юлын сөйлибез. Аның Тукайның чишмәсе бар, Тукай чишмәсенә су эчертеп, Сәгъди каберләрен күрсәтеп, экспозицияләр күрсәтеп, Сәгъди йорты бар, Бай йорты бар. Шуннан соң Кышлавычта безнең шушындай комплекс, шулай ук ул безнең Тукай комплекс составына керә. Анда да безнең музей бар, бик матур музей. Анда корылмалар бар, шулай ук Тукайның чишмәсе бар. Анда Мөхәммәд Тукайның әтисе Мөхәммәд Гариф абзыйның кабере, зират, без аны карап чистартып тотабыз. Шулай ук ул безнеке матур чишмә, шулай ук менә килгән туристларны, чит ил туристлары бигрәк тә менә әле Швециядән килделәр, күптән түгел Швейцариядан килделәр. Алар теге Тукай суын татып, Тукай чишмә суларын ичеп, иҗат рухы алып киттеләр бездән. Менә шундый кешеләр килә тора. Безнең монда елдан ел мөмкинлекләр ачыла бара. Без бит хәзер Дәүләт мемориаль музей комплексы Мәдәният министрлыгына буйсынабыз. Һәм финанс ягы да әйбәтләнде дип әйтергә кирәк. Мөмкинлекләр арта бара. Менә миллион ярымлык грант оттык без Россия күләмендә. Монда безнең Алла бирсә киләчәктә Итна авыл була, Итна деревня дигән әйбер комплекс ясалачак инде. Элекке менә борынгы Тукай чорында халык ничек яшәгән, нәрсә эшләгән, менә шуны күрсәтергә телибез экспозиция. Аннан соң ул яктан булса, икенче яктан ял итү өчен дә бөтен мөмкинлекләр тудырырга тырышабыз. Менә безнең күлебез бар, чиста. Әйбәт, анда лодкада йөзеп була, катамаранда, пожалуйста, ял итәләр балалар, кунаклар, яшьләр бик күп килә, туйлар без монда үткәрәбез. Менә җомга көннәрендә туйлар, монда язылышалар, ял итәләр яшьләр. Менә шундый мөмкинлекләр, шашлык пешереп була, балык тотып була, пожалуйста. Кыйммәт түгел, арзан бәйдән генә инде үзебезчә акча эшлибез. Шуны ярдәмче хуҗалык оештырып ятабыз, менә үзебез тавыклар асрап, куяннар асрап, үзебезгә безнең столовой бар, кафе бар бит инде. Шунда килгән кунакларны ашатырга, аннан планда бар инде кунакханә ясарга, гостиница, менә килгән кешеләрне йоклатып җибәрергә. Менә шундый эшләр күп алда, планнар зур. Исән-сау булса, шуларны башкарып чыгарга язсын.